Башкортостанда бал корты операция башланды. Бұл осырда ситтен индирилген бал корттары контрольга алына. Хаумыгыз эфирда интервью студияла Гүлсүмә Иштанова. Программабыздын кунагы Башкортостан Республика ветеринария буенча Дәүләт комитеты рәисе урынбасары Раян Шаһимөхәмәтов. Хаумыгыз. Хәерле көн. Раян Баймөхәмәтович, шулай итеп, бал корты операция 10 апрельдә башланган, шулай бит. Нисегрәк контрольдә тотыла? Хуңгы 3 елда хәзер безнең бал операция хөкүмәт карары тарафынан игълан ителде. Беренче елда 24 елда, если без бер ай гына нитсәк, апрельдән май айларында, хуңгы 2 елда 10 апрельдән 10 июньгә кадәр 2 ай буена был операция барасак республикала бик әүдем катнаштылар монда бигрәк тә инде. Безнең ветеринар хезмәткәрләре, министерство, авыл хуҗалыгы специалистлары, министерство хозяйства инде, Россельхознадзор һәм дә безнең МВД инспекторлары. Нисек эшләйһегез бу осырда? Монда без бүгенге көндә 2 федерал юлды дөртнетне контролировать итәм инде. 2 мобильный пост организовать ителгән. Ул Ырымбур өлкәһеннән килеп ингәндә Койрыгады районында шулык сакта безнең М5 федераль юлыннан Иглин районында. Но ул гына түгел, онда мобильный посттар эшлә. Республика буенча бүгенге көндә если бер ердә килеп сыкка үзбәк пакеттарымы или документтер йөргән машиналар хаты биргән сактарда шул пакеттарда безнең хезмәткәрләр шулай ук авыл район администрацияның да специалистлары любой безнең халык дигән һәм инде республикада яшәгән кешеләр безгә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Был тарафтан һәрбер районда ветеринар хезмәткәрләр бар, аларның дистанцияга мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Шулай ук ГИБДД инспекторларына юлда йөргән безнең горячий линия тибендә шул номерга звонителәр, безгә иткерәләр. Без бик тиз арала сыгып, анда тикшерүләр үткәрәбез. Безнең основной бүгенге көндә задача дип әйтәм инде республиканы үзебезнең буындан буын килгән бал кортларын хаклап калу. Нисек зыян итә безнең бал кортларына бу ашы ситтән килтерелгән? Бигрәк тә үзбәк пакеттары бит инде хәзер хуңгы елларда күп авырулар килтерә. Чөнки безнең бит инде бик үзебезнең кортлар, башкорт кортлары дип әйтергә була. Алар бит инде зимостойкий, алар одак кыш буена умартала калып, нык бирешмәенсә, үлмәенсә дип әйтәм инде, кышлап сагалар. Юктан килгән шул үзбәк башка икенче регионнардан килгән кортлар, сираны алар слабый, алар бигрәк тә инде вирус авырулары үзләре менән килтерүләре бар. Паразитарный авырулар килтерә. Алар хатта кышламайлар да шикелле. Алар дөрт әйткәндә ипләп кышлай да әйтәләр, дөрт әйтәм Гөлсимә. Алар бүгенге көндә дөрт әйткәндә шундай безнең пчеловодтар бар дип әйтәм микән, шәхси хуҗалыкта эшләгән ниләр. Балын алалар да үзләрен дөрт әйткәндә балхыз да калдыру кышкылыкка шундай ихтималлар да сорай. Уның бигрәк тә нимәгә куркыныс безгә хуңгы елларда тропилапсоз дигән авыру килеп керә бездә юк, Аллаһка шөкер. Рәсәй безнең менә көньяк өлкәләрдә ул авыру уже килеп сыга башлана. Был авыру нимә ул? Был авыру тоже варатосына талпан инде ул. Но был бигрәк тә куркыныч. Икеләтә көчле тиз тарала и кортларга нык зыян килтерә. Тулын саявыты ихтимал демәк. Дөрт әйткәндә расплод дип атала бит менә ул бәләкәй яшь кортларды шунда кереп барамда шунда аларның менән аша инде шуны питаться итә. Димәк, әгәр дә сирле бал кортларын безнең республикага индерәләр икән, мәсәлән, бер пакет менән генә индерәләр икән, ул бер тотыш умарталыкта юк итү ихтимал дип. Дөрес әйтәгез, дөрес әйтәгез. Хатта үзебезнең республикабызның бренды ханалган Бөрьян бал корты. Анагала бар бит бар. Бу яктан бу тәңгәлдә мин Бөрьян халкын, Бөрьяндың кортларын мактап үтәр инем. Менә ошо тарафтан файдаланып, ул район уже күптәннән инде үзенең территориясына сит бал кортларын кертмәй. Анда халык әүдем бергә сыгып, шулай кортлар да үзләренең Бөрьян территориясына берендә ситтән
корт кертелмәй. Җәмәгать контроле Җәмәгать урнаштырылды. контроле ошай. Менә бүгенге көндә безнең бер ян гына түгел, уже һуңгы елларда бигрәк тә ошо балкорт операцияһы уже игълан ителгәс, безнең общественник дип әйтәм, менә пчеловодтар бик әүдем эшләйләр. Менә әле генә буквально 17 апрельдә Россельхозор тарафынан безгә информация килде. Үзбәкстандан уже безнең Россия Федерациясына пакеттар керә башлаган. Шуның бер фора дип әйтәм инде 1700-дан ашу пакет шул форага тиелгән. Шул Әстрахан өлкәһеннән Курган өлкәһенә барырга тиешене документ буенча, но Курган өлкәһенә килеп бетмәгән. Һаман да хәзер шуның буенча. Белмәйм, шул кайһылар өлкәләр йөри. Но безнең менә ошо балкорт операция бик нык йогынты яһаны Россия Федерациясында үзе безнең республикаларда инде башка өлкәләр шул даже Үзбәкстандагы кемдер балкорттары, то есть пакеттар кертәләр. Аларга ла yetkерелгәнде безнең республиканы урап үтә башлаганнар. Ул һәйбәт инде бер яктан. Бу хәдә әйткән форалама республиканы урап үткәндер дигән ышанып. Без дә шуга нитәбез, ышанабыз, но основном менә если анализ үткәрһәк, 24 елда безнең фактически май айында, бигрәк тә шул май байрамдарында 4ләгән, 5ләгән форалар килеп керде республикага. Алар тегәндәр шундай количестволы пакеттар, документтары юк. Без карантинный безнең площадкалар бар районнарда, бигрәк тә инде аларда без ошо Өфө тирәһендә тоттык, Өфө районында, Кырмыскалы районында, Стәрлетамакта, бик әүдем монда безнең рәхмәт әйткәгә министерство внутренних дел инде инспекторларга алар тотып безгә игълан иттеләр, сыгып, аларда карантинга ябып, авырулар таптык, назаматоз дигән авыру. Шулай итеп безнең Искәртеп булды тимәк. Нык кына ни булды. Шул да, наверное, йогынты хакында инде дип уйлайбыз. Но әле дөресен әйткәндә, буны менән генә успокойтырга ярамый, чөнки киләләр. Әни өчен киләләр һәм Раят Баймөхмәтович. Үзебездә шундый матур балкортлары бар, егәрле, уңган, кышлаган. Ни өчен һәм ситтән алабыз? Безнең бөтә кеше белеп бетмәйдер инде. Нинди ветеринар хезмәткәрләргә мөрәҗәгать итмәенсә, хакына карап шул дөресен әйткәндә авыру дип әйтәм инде. Документсез карантин үтмәгән корттардалар да адак үзләре шул нигә дусар булдылар. Адак уже алгас кына обращаться башлыйлар. Менә минең корттарым үлде, усып сагып китте. Анда бит ул фактически бар бөтә нидәрдә, сирдәрдә. Шуга республикала хәзер шундай тәртиптә шундай һөйләшү булды, менә йыелыш үтте. Безнең авыл хуҗалыгы министрлыгында Шадылдуш безнең министрыбыз йыеп, вис общественникларда актив органнарда дип әйтәм инде. Шул тәңгәлдә һөйләшү булды. Үзебезнең балкорт тотышлар инде, умартасылар, үзебезнең пакеттарны, үзебезнең корттарны халыкка хатындар дигән. Ул кыйммәт, арзан, шундый хак аермасы бармы? Бүгенге көндә хактарына караганда уже фактически бер тәңгәлдә. Безнең кыйммәт дип әйтеп булмай уже. Чөнки тәүге мәлдәрдә кыйммәт диләрне безнекеләр. Хәзер ул үзбәк пакеттарлар шул хакка барып итте дигән һәм инде. Шуңа безнекеләр әзерләр киләсәктә был тәңгәлдә, наверное, без обеспечитербез. Бүгенге көндә безнең кортка бит инде республикаларга түгел, башка сит өлкәләрдә лә хораулар бар. Асын хорайдар, обращениеләр. Да, безнең горурланырлык, безнең башкорт кортын хаклап алып кала кирәк. Бuna тагыла бер мәсьәлә бар. Һезнең күсмә ветеринар лабораториялар йөри башлай хәзер республикала. Уже йөри башлана. Аларга мөрәҗәгать итәргә мөмкин димәк. Ул безнең күсмә лаборатория уже һуңгы 5 ел, 6 ел һәрбер дөресен әйткәндә ситтә яткан, юлһыз, үзенең битендә умартасылар, вообще пасекалар шунда ярда урнаша битендә. Шунда ул вездеход машинаһы специалистлар сыгып китәләр. Дөресен әйткәндә адналар буйлап йөреп килделәр. Менә бүгенге көндә улар Бөрьян зонаһында булдылар. Анда без Урал аръягы райондары пасекаларын үтеп сыктылар. Хәзер менә уже Әлшәйдә булдылар. Әлшәй зонаһында Алла бирһә сыгырга тиештәр Северо-Восток өлкәһенә. И без баладна дагында уже ул иде операцияны бетерәбез. Бу бик
уңайлы, шул кортсулар өчен дә, чөнки ул кайда кирәк, шунда барып итә, и улар үзләренең хотя бы ситуацияны беләләр дигән хәмәгәндә. Инде сирдеркә дусар булды, нисек кышланы, нисек эшләргә кирәк, соңгы вакытта бит безнең хәзер федеральный система, һәрбер тармакта үзенең шундай электронный требованиялар бар бит инде. То есть программалар эшләй. Безнең менә Хариот дигән ветиста безнең һәрбер корт системала исәпләнергә тиеш. Но бүгенге көндә улың уже срогы үтеп китте, 1 сентябрьдә, 25 елда ул бетергә тиешне республикала. Но ул бит инде оборот бара. Корттар айыра, корттар сырын хатыла, шул система постоянно прозрачный күренеп тора. Быны нимә өчен һуң бу ни? Андай исәпкә алу. Исәпкә алмаһаң, асында тәмана кайдан килеп керә ул дөрес әйткәндә инә кортты бер шарпага алгандай гына коробкага халап кеселле индиргә була. Но ул сыраны иңалда карантин үтергә тиеш. Авыруларга тикшерелергә тиеш. Шуннан гына ул аяга торырга тиеш. Шунһыз булмай, чөнки белеп булмай, анда күзгә күренмәй ундай сирдәр. Һәм ниндәй сирдәр республика алып килерендә әйтә алмайбыз. Иң мөһиме халык мәкален, халык әйтемен үзгәртеп әйткәндә исәпленең күселе түгел. Куйгына түгел, күселе түгел була. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә, уңышлар теләйбез. Операция уңышлы үтһен һәм республикага ситтән сирдәр инмәһен дигән теләктәбез. Хөрмәтле тамашачылар, студиябызның кунагы Башкортстан Республикаһы ветеринария буенча дәүләт комитеты рәисе урынбасары Раян Шаһимөхәммәтов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.